Пәнҗешәмбе чыгарылышында дөньяда илдә республикабызда булган вакыйгалар хакында фикер алышабыз. Баласыз кешеләрдән салым җыю турында сөйли башладылар. БРИКС саммиты якынлаша, нәрсәне истә тоту зарур. Татарстан парламенты квадроцикл, скутер, питбайкта йөрү кагыйдәләрен үзгәртергә тәкъдим итә. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Менә бер атна эчендә нинди яңалыклар булды, шуның турында сөйләшәбез һәр пәнҗешәмбе көн. Баласыз кешеләрдән салым җыюдан башлап җибәригәле. Россия Дәүләт Советы депутаты Андрей Гурулев баласыз кешеләрдән салым җыярга кирәк дигән үзенең бер чыгышында шул акчаны ятимнәргә бирергә кирәк дип тә өстәгән. Дәүләт думасында бу хакта сөйләшүләр булмаса да, инде матбугат чараларында хайран күп сөйләштеләр. Бугай бу атнада гомумән тормышка ашырлык әйберме бу, мондый салымны күз алдына китереп буламы? Гөлсә ханым, сездән башлыйк. Бу бит инде беренче генә сөйләшү түгел, баласызлыкка салым дигән әйбер инде ул элек-электән килгән. Бездә ел саен диярлек кемдә булса, кайсыда булса бер депутат аны әйтә килә. Ул табигый. Мин инде беләм, 41-нче елда кабул ителгән булган инде бу үз вакытында име, безнең СССР вакытында да булган, ләкин менә хәзерге вакытта аның актуальләшүе нәрсәгә бәйләргә була? Әлбәттә, беренчесе демография белән бәйле, икенчесе инде ул гына түгел, child free. Монда проблемасы без бит инде аны популярлаштырмау өчен бик каты тырышу сүзләр бара. Нәкъ менә шуның җирлегендә килеп чыккан сүз генә дип кабул итәм мин моны. Ягъни тормышка ашырлык ниндидер салым булмаячак дип уйлыйсыз? Бездә инде ул әйтәмиш, ниндидер яңалыкларга без һәр вакытта да әзер анысы, ләкин әлегә битәле аннан зуррак проблемаларында хәл итәргә кирәктер дип уйлыйм. Менә сез әйтеп киттегез, элегрәк инде ул бездә бар иде, чыннан да СССР заманында анда тәҗрибә булган. Ул үзен аклады дип әйтергә буламы, Зөбәйдә ханым? Бер күләмдә аклагандыр инде, ләкин балаларның саны арттыру мәсьәләсендә ул турыда уйлап салынмады инде. 41-нче елны кабул ителгән закон, ул үзегез беләсез, сугышның иң кызган вакыты башланган вакыт, Мәскәүгә таба дошман барган вакыт, ир-егетләрнең үлгән, һәлак булган вакыты, шул вакытларда идея булса бер файдасы булыр бәлки дип уйлап кабул ителгәндер һәм ул хайран гына яшәде бит, үзегез истә тотыгыз. Баласызлыкка налог түләү мәсьәләсе турында сөйләү өчен мине чакырыгыз, мин бераз аптырап киттем, ләкин мин шуның объекты булырга тиеш идем. Бәхеткә каршы мин ул яшем узып китеп, миңа тими калды. Әлеге дә баягы бу закон нигезендә 6% налог өйләнмәгән егетләрдән 20 яшьтән алына башлады. Оннан соң 25-кә кадәр үзгәрттеләр. Кияүгә чыкмаган хатын-кызга инде кызларның күп булу аркасында, ирләрнең аз булу аркасындадыр. Ул турда андый салымны салмадылар. Инде гаилә булганнан соң 6% алып бара башладылар аны. Ул хайран суммага җыела иде. Безнең туганнар арасында да аны түләгән кешеләр булды. Исәпләп чыгарып утыралар иде, бер машина алырлык булган икән инде бу дип. Ләкин бер кемдә ул вакытта аны балалар санын арттыру, чайлы фәлән дигән кешеләрнең бала табасы килми дигән әйбер белән итмәде. Бары тик ул финанс ягын ничектер тулыландыру ягыннан чыгып ул вакытта каралды һәм аннан соң инде бу закон 90-нче елны юкка чыгарылды, минем хәтерем ялгышмаса, һәм шуннан соң кабул итмиләр. Бүген көндә бу турыда сүз башлау урынлымы, урынсызмы дигән сорауга җавап биргән вакытта мин әйтер идем, кайчанда булса булырга мөмкиндер бу. Чөнки үзегез беләсез, безнең хәзерге көндә шундыйрак хәлдә инде, безнең тормышлар шундыйрак хәлдә баралар. Кайчанда булса бәлки булырга мөмкиндер. Ләкин бу депутатлар тәкъдим иткән рәвештә ул һич тә булырга мөмкин түгел. Чөнки безнең конституция бар. Конституция нигезендә кешеләргә бер нинди карата дискриминация булырга тиеш түгел. Ул шәһри дигән әйберне аның анда гаепләп кешегә нинди дә булса санкция салу өчен аны башта исбат итәргә кирәк. Әле исбат итү ул икенче бер мәсьәлә. Аннан соң Советлар Союзы вакытында бала табырга мөмкинлеге булмаган, медицина нәтиҗәсе булган хатын-кызларның азат ителделәр, алар азат ителделәр. Хәзер тәкъдим итүчеләр азат итүләрдә инвалидларда түләсен, тегесе түләсен. Менә мин үзем бала табып үстермәсәм дә, мин үземнең тирәдәге бик күп балалы туганнарым булган аркасында, 6 балалы туганнарым булган аркасында аларны һәр вакыт аларга ярдәм итеп яшәдем. Һәм менә минем әле картлык көнем бар. Ул баласыз кешеләрнең картлык көннәре бар. Ул кеше балаларына акча түләгәннән соң үзләренә картлыгын көндә сиделкаларга түләргә акчалар да калмаска мөмкин. Әгәр дәүләт үзенә алай икән аны, үзенә алай икән, пожалуйста, эшләсеннәр. Ләкин бу депутатларның бу сүзе шул кадәр мәгънәсез рәвештә бара әлеге көндә. Аны нинди бик нык уйлаганнан соң гына, бары тик инде башка чара мөмкин булмаганнан соң гына кертергә мөмкиндер дип уйлыйм. Минем фикерем шулай. Раил, менә шуннан да бу салым ни дәрәҗәдә үзен аклар һәм гомумән кешелеклелек ягыннан ни дәрәҗәдә дөрес бу? Салымны
кешеләргә билгеләргә дип уйлыйбыз. Монда инде гомумән депутатларга да, халыкка да бүтән яктан уйларга кирәк. Бик күп бит альтернатив методлар бар. Әгәр без чыннан да дәүләт күләмендә балаларның тууын, артуын телибез икән, безгә альтернатив яктан уйларга кирәк. Менә материнский капитал дигән әйбер бар. Хәзерге вакытта чынлап менә актык 5-6 елны карасак, аның роле бик зур. Бик яхшы тәргеш булды гаиләләр өчен. Әгәр инде балаларын күбрәк телибез икән, шуны арттырмаска. Башка юнәлешләр бар. Без менә булыша ала торган. Шуңа күрә салым дип уйлап, тем более хәзерге вакытта безнең илебездә менә шушындый авыр вакытлар барганда, халыкка тагын да ниндидер бер салым өстәсәк, ул дөрес булмастыр дип уйлыйм. Рифат, синең дә фикерең белән Алдагы фикер әйтүчеләр белән килешәм, әлбәттә, Зөбәйдә апа белән дә бигрәк тә. Чынлап та ул бала булу булмау һәркемнең үз эше, әгәр дә инде шәхси тормышка тыкшына башлый икән дәүләт, бу минемчә бик матур әйбер түгел. Ләкин шулай да мин бер нәрсә әйтәсем килә, бүгенге көндә андый салым бар инде ул. Ни өчен моны мин шаяртып әйтәм, әлбәттә. Ягъни балалар күбрәк булган кешеләр әзрәк салым түли. Бу инде ялланып эшләгән кешеләрнең барсын да беләләр. Чөнки безгә менә әзәзләп урысча әйткәндә вычет бара инде. Менә күп балалы гаилә булгач мен аны аеруча сизәм. Инде башка кешеләргә караганда менә безнең хезмәт хакы белән 1000 сумга күбрәк акча эшләп йөрим әле мин. Шундый ук дәрәҗәдә эшләп тә. Аннары тагын теләсәң инде законы аның кире эффекты да булырга мөмкин. Менә әлеге тәкъдимнең кире эффектын ничек итеп күрәсез? Мәсәлән, шул иммиграция, бәлки мондый салым кертә башласалар, илдән китүчеләр күбәер тагын да. Аны нинди кире эффекты булырга мөмкин? Бу салымны түләүчеләр кешеләр арасында илдән китүчеләр булмастыр инде. Чөнки ничек дип әйтим, әгәр дә илдән китерлек мөмкинлеге була икән, ул кеше салымны гына түли ала, аңа күп түгел ул. Әгәр дә инде ул илдән китү мөмкинлеге юк икән, кая китсен инде ул, барыбер түләячәк. Шуңа күрә монда халыкны авыр хәлдә калдырыр дип саныйм. Монда сайлау мөмкинлеге юк дияр. Тәкъдимдә кызык ул бит әле 40 000 аена түләргә дигән шундый тәкъдимдә иттеләр бит әле, ансы бигрәк тә мәзәк әйме. Аннары тарихтан беләсезме ни өчен 40 000? Чөнки кешеләрнең уртача хезмәт хакы 80 000, ягъни яртысы, менә бу салым булса, бик тә урынлы булыр дигән безнең депутатыбыз. Статистика турында Ленин әйткән сүзе бар. Ул нәрсә дигән әле? Продажная девка капитализмы дигән статистика турында. Аңа гына нигезләнеп тормыш бармый шул кызганышка каршы. Һәм шуны әйтергә кирәк, ул да булса салымнарны шулай итеп куеп, тегесе күп балалы гаиләгә алардан алып сезгә бирәбез дигән алдан шул фикерне өстереп башкарылган. Ятимнәргә булсын, әле күп балаларга дип әйтәләр аны, бала үстерүчеләргә дип әйтәләр. Җәмгыятьтә нинди дә булса тотрыксызлык бер төрле капма-каршылык китеп чыгарга да мөмкин гражданлык җәмгыятендә. Аның бик каты уйлап эшләрдә торган эш ул, әле бүгенге көндә көн кадагында тора торган эш түгел дип уйлыйм. Яхшы, инде башка темага да күчик. БРИКС көннәрендә үземне тоту кагыйдәләре, чөнки бөтенебез дә беләбез, Казанда 22 октябрьдан 24 октябрьгә кадәр БРИКС саммиты узачак. Анда 30 илнең лидерлары көтелә. Бу көннәрдә вазгыять нинди булыр дип уйлыйсыз? Чөнки кеше шуннан да курка башлады, нәрсә булыр икән, инде хәзер нәрсә эшләргә икән дип, менә бераз тынычландырыйк әле халыкны. Һич тә борчылырга кирәкми, бу бит инде безнең кунаклар кабул итү вакыты, шулай дип кабул итәргә кирәк. Кунак килгәндә нишлибез без? Әлбәттә, кунак килгәндә иңне җыштырасың беренче чиратта, икенче чиратта табын әзерлисең. Аннан соң инде ачык чырай, һәм башкасы. Шуңа күрә кабул итәргә кирәк. Безгә кирәк кунаклар. Әлбәттә, тәлинкәсендә әзерлисең, кашыкларын сөртәсең шуның шикелле. Иң беренче чиратта сабырда итәсең. Безнең төрлечә булырга мөмкин, нәкъ менә шушы халәткә килергә генә кирәк. Бу безнең беренче генә тапкыр зур кунаклар кабул итү түгел. Без үзебезне күрсәтәбез, чит илгә чыккачтында Казан дип әйтергә, һәр безнең Казакстан белән бутамыйлар бит инде, шунысы да күңелләйме. БРИКС зур кешеләр киләйме. Ниндидер уңайсызлыклары булыр, әлбәттә, һәр вакытта да була, игә кунак чакырганда да була. Ләкин моны глобаль уйлап карарга кирәк һәм үзебезнең күңелне иркенрәк тотарга кирәк. Менә конкрет киңәшләр, мәсәлән, шул үзәккә бәлки бармаскадыр, машина белән йөрмәскәдер. Анда бәлки ул вакытка каядыр мөмкинлек булса, авылга кайтып китергәдер. Нинди реаль киңәшләрегез бармы? Раил, бәлки син беләсең. Монда киңәшләре ул инде бер ай элек алдан язылган иде. Анда мәсәлән центрга бармагыз дигән сүз анда юк. Запрет юк. Просто анда юл бикле булачак, син анда үзеңнән үзең машина белән үтә генә алмыйсың. Но әгәр таләпләргә килгәндә инде менә тәкъдимнәр
киенергә паспортың үзең белән һәрвакытта булырга тиеш, һәм әлбәттә инде машина белән Казан шәһәрендә йөргән вакытта машинаң тәртиптә булырга тиеш. Машина документлары, үзеңнең документларың булырга мөмкин. Ә инде менә теге тыю дигәндә бар аерым тыюлар, мәсәлән, бер атна инде 21-сеннән Кремльгә кирип булмаячак, эшенә карарга, анда аерым бейджиклар белән генә кертәчәкләр инде. Музейлар, менә андый спорт оешмалары, алар барсы да ябык булачак инде бер атнага. Шуңа күрә моңа ниндидер теге позитив яктан карарга кирәктер дип уйлыйм. Чөнки Казаныбыз матурая, бик күп анда агачлар утыртыла, һәм менә безнең теге әйттеләр инде, безнең мэрыбыз да әйтте Казан шәһәренең, булар барсы да Казанда калачак дип, безгә калачак дип. Бер кеше дә килгән кеше аны алып китмәячәк. Шуңа күрә моңа позитив карап, шуңа күрә инде менә әтиәниләргә дә яллар бирәләр, балаларыбыз да каникулда була, тагын бер кат үзеңнең авылыңа кайтып, әбиең, бабаең янына кайтып, әтиең янына кайтып, тәмле шәйләр эшергә күп кешегә шундый мөмкинлек бирелә. Шуңа күрә менә безнең караучыларга да шулай дип әйтәсем килә, моны бик позитив карарга кирәк. Менә тагын бер генә фикерне ясап әйтәсем килә, без универсиада уздырдык. Футбол буенча дөнья чемпионаты уздырдык. Аңа кадәр менә мондый чара Казан шәһәрендә гомумән булганы юк. Шуңа күрә бу иң шушындый мощный зур чараларның берсе. Шуңа күрә инде матур иттереп каршы алсак, матур иттереп узып та китәчәк. Шуннан да Гади әйтеп булса да халыкка аңлатырга кирәк, аңлатылып барылды инде ул аның мәгънәсе зур икәнлеген. Тагын бер кат аңлатыйк әле. Бүгенге көндә вазгыятьтә мондый хәлләр барган вакытта без бит инде глобаль мәсьәләләргә каршы килеп, тегеләрнең глобаль васыларына каршы килеп яшәргә тырышып маташабыз дип әйтик, мәйдә яшәргә тырышабыз инде. Хәзер шуңа күрә илләрне бергә, безнең яхшырак караган илләрне бергә җыю мәсьәләсе ул бүгенге көннең кадагында торган әйбер. Һәм шуңа күрә аның халыкара даирәләр арасында урыны зур икәнлеген һәм бары тик теге Казанның урамнарын чистарту белән генә безгә файда китерә торган әйбер дип түгел, бәлки безнең җәмгыятьтә, вазгыятьтә торган илнең хәлен югарырак күтәрер, аның авторитетын күтәрә торган бер чара итеп карарга кирәк. Халыкка да, гади халыкка да, улай булганда да гади халыкка да ул начарлык китерә торган әйбер түгел бүгенге көндә. Рифат, синең дә бардыр әйтер сүзең, әмма рекламадан соң. Реклама хәзер. Эфирда Таяну нуктасы тапшыру бүген пәнҗешәмбе, димәк без дөньяда, республикабызда булган вакыйгалар турында сөйләшәбез. Менә БРИКС саммитында калган идек тукталып. Рифат, синең дә әйтәсе сүзең бар иде бугай. Мин ничек кабул итәсең? Бу саммитка бик уңай карыйм. Без 3 көн буе Казан бөтен дөньяның үзәге булачак. Бу уникаль күренеш, җәмәгать. Шуңа күрә бөтен яңалыкларда, Европада, Азиядә, Африкада безнең турда сөйләячәкләр. Шуңа күрә моның белән горурланырга гына кирәк һәм сөенергә кирәк. Чынлап та үзебез беләбез, кунак кабул итүнең төрле яклары бар. Ә без кунак кабул итәргә ярата торган татар халкы. Әһәмиятле ягын сез дә ассызыкласагыз иде, Саханым. Әйе, бу бит инде беренче генә тапкыр түгел безнең, шуңа күрә без ияләндек. Пандемия вакытында булды, универсиада да булды. Төрле мәшәкатьләр килеп чыкканда да без инде бу этапларны үттек, төрлесен һәм нәрсә икәнен, мәгънәсен аңлап та эш итәбез. Шуңа күрә әһәмияте бик зур, әлбәттә. Шуңа күрә сабырлык күрсәттек һәм бу көннәрне без бик яхшы гына үткәреп итәрбез дип мин ышанып калам. Без дә шуңа ышанып калабыз. Тагын бер яңалык. Ул квадроцикл, скутер, питбайклар белән бәйле Татарстан Дәүләт Советында, Россия Дәүләт Думасына квадроцикллар, скутер, питбайк һәм башка индивидуаль мобильлек чараларын сатып алуда һәм эксплуатациялауда закон чикләүләрен эшләү өчен материаллар җыялар дип белдерде Республика парламенты депутаты Марат Бариев. Яшүсмерләр белән бәйле үлем очракларын булдырмау өчен сезнеңчә менә бүген нәрсә эшләргә кирәк, бүген нәрсә зарур? Раил, бу сорау Мин бу сорауны бит инде Дәүләт Советында июль башында күтәргән идем, инде чыгыш ясаган идем. Монда инде әтиәниләрнең, шулай ук авылдагы халыкның мөрәҗәгатеннән соң аларның тавышы каты дип бу мотоциклларның шуннан инде зур итеп моны чыгарып, аннан соң инде кызганычка каршы безнең бит инде менә егетләр, кызлар квадроциклларда, шушы питбайкларда үлде инде кызганычка каршы. Шуннан соң безнең рәисебез тотып алып, шушындый зур күләмгә чыгарылды. Аннан соң инде аны безнең Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фаррахов шулай күтәреп алып, моны чыннан да закон кысаларына кертергә дигән менә шушындай тәкъдимнәр булды. Чыннан да закон кысаларына кертергә кирәк. Ни өчен? Һәрбер питбайкны, мотоциклны техник чарасы итеп регистрация ясарга кирәк. Хәзерге вакытта ул менә мәсәлән питбайк
6 ат көченнән 25 ат көченә санала. Ул бернинди дә теге закон кысаларына керми. Әлбәттә, аның белән шәһәрдә йөрергә ярамый, ләкин урманнарда, кырларда, тауларда йөрергә ярый. Ләкин безнең балаларыбыз инде менә күргәнебезчә кызганычка каршы шәһәрләргә чыгалар, аварияларга эләгәләр. Ни өчен регистрация кирәктер дип уйлыйм. Чөнки регистрация булган вакытта аның идентификациясе була. Номер гына булмаса да, теге машинадагы шикеллек ниндидер бер айыру чарасы булырга тиеш. Айыру чарасы булса, әгәр инде ул бала бер машинаны тырмалап китсә дә, или бер начар сүз әйтеп китсә дә, бәреп китсә дә, хәл булса да, аның номерын язып калдырырга була. Язып калдыра алмаса, камерага эләгә ул баланы табырга мөмкин. Әгәр бала инде балиг булмаган булса, әти-әнисен табырга була. Димәк, инде ниндидер бер закон кысаларына кертергә була. Шуңа күрә инде менә хәзерге вакытта безнең яңа депутатыбыз, Дәүләт Советының яңа депутаты Марат Мансурович инде Бариев ул сорауны чыннан торып менә күтәреп чыгара. Минемчә, бу закон кысаларына кирип, Татарстан Дәүләт Советы Дәүләт Думасына тәкъдим ясап, менә бу көзге сессияда килеп чыкмаса инде, аннары менә безнең язгы сессия бар Дәүләт Думасының, шунда мин ниндидер бер чара табырлар дип уйлыйм. Менә әти-әниләрнең җаваплылыгы турында да сүз күтәрелде. Име шуннан да әти-әниләрдән рөхсәт кәгазе алу кирәк булачакмы, әгәр дә җаваплылык турында сүз. Юк, рөхсәт кәгазе кирәк булмаячак. Монда әти-әниләрнең закон кысаларында уже менә балаларына карата мөнәсәбәте билгеләнәчәк монда. Әгәр баласына бирә икән, баласы балиг булмаса, әти-әнисенә я штраф була административ, я инде ниндидер зур чаралар булса, башка җәза. Башка җәза булырга мөмкин. Аннан соң әйтеп уздык инде кызганычка каршы һәлак булдылар балалар дип. Мондый ата-аналар әлбәттә алар үзләренең җәзасын алды инде, анда штраф кына түгел, үзләре гомерлеккә аларның җаннары авыртып, кыйналып яши торган бер вакыйгалар инде алар. Ләкин әле үлеп тә китмәскә мөмкин, башка транспорт чараларына, җәяү йөрүче кешеләргә зыян китерергә мөмкин. Андый вакытта хәзерге законнар нигезендә дә ата-аналарга җавап бирергә мораль зыянны түләтү турында һәм материаль зыянны түләтү турында законнар җитәрлек бүгенге көндә. Гражданлар кодексы буенча да ул законнар, чөнки балиг булмаган балаларның ясаган һәлакәтләре өчен, ул вакытта булган зыяннар өчен ата-аналар җавап бирә тулысы белән. Бу турыда да ата-аналар онытмаска тиеш дип уйлыйм мин. Бүгенге көндә уже яңалыклар көтәргә кирәкми. Раил бик дөрес итеп әйтте, бик урынлы, бик булачак диде. Мин дә шулай дип уйлыйм аны. Ул законны кабул итәрләр аны, әлбәттә кабул итмәй торган закон түгел. Чөнки монга бөтен кешеләр, хәтта менә бүгенге көндә сорау үткәрсәләр, бөтенесе 100% ятар иде. Бу эшне, яңалыкларны кертергә кирәк дип. Минем уйлавымча, безнең Татарстанда ниндидер теркәү бара бугай каядыр, ниләрендә оешмаларында түгел, ниндидер транспорт эксплуатация дәүләт контрольлеге турында ниндидер бер контроль инспекциясе бар бит. Алар квадроцикллар, баггилар менә аларга карый инде. Әлегә питбайклар, скутерлар, алар ул әйбергә кермәгән. Алар кермәгән. Скутерлар кермәгән, шуңа күрә барысында гаи теркәүенә кертү турында сүз итәргә кирәктер монда. Инспекция турында түгел, инспекция турында гына түгел, алар да эшләргә тиеш бу юнәлештә. Кемгә теркәләсең? Әти-әниләрне сатып алган вакытта әти-әнисе сатып алачак, үзе генә мин кулланам дип 18 яшь балиг булган или баласы инде куллана ала дигән шундый теркәү булачак. Аннан соң имтихан белән утырту турында сүз итәргә кирәк. Ничә яшьтән? 18 аңлашыла. Юк. Питбайкларда бит 13 яшьлекләрдә йөри ала, 14 яшьлекләрдә. Әмма басуларда. Луиза, алар басуда түгел. Андый нормалар юк, бар спорт оешмаларында. Менә мәсәлән спорт ярышлары була, мотоциклда ку, ул вакытта инде 13 яшьлектә, 10 яшьлектә бала утырып, каскалар киеп, төрле киемнәр киеп, үзен саклый торган, шушы ярышларда катнаша ала. Менә ул хәзерге вакытта бит басуларда, ушул 13-14 яшьлекләргә басуларда йөрергә рөхсәт бар. Бары тик зур общественный җирләрдә генә җиргә ярамый. Зур юлларда чыгарга ярамый. Урманнарда җиргә ярый. Кемгә теркәләчәксең? Әти-әниләргә теркәләчәкме? Әти-әниләргә теркәләчәк машина, номеры биреләчәк әти-әни кешегә. Ул инде баласына бирә аламы, юкмы? Җаваплык аның үстендә булачак. Балаларга йөртү хукукын бирә торган имтиханнар турында да уйларга кирәк бу өлкәдә. Йөртү хукукы бармы, юкмы аның? 18-16 яшеннән бирергә мөмкинлек бардыр. 14 яшеннән бәлки кайсы да булса транспорт чарасына бардыр бирергә мөмкинлек. Менә аларның барысында питбайкларны сатып алганда, сатучы организация видеороликлар бирә, әти-әниләргә һәм балаларына күрсәтер өчен, шул балалар ничек йөрергә өйрәтергә, ничек төзәтергә. Видеошагына өйрәнеп була микән? Үтәмиләр, ата-аналарда, балаларда. Рекомендацияны кем үти безнең җәмгыятьтә? Бик аз гына кешеләр үти, кагыйдәләр. Менә бу әти-әнинең
мөнәсәбәт инде үз баласына Әти-әни димәк. мөнәсәбәте генә түгел, әти-әнинең җаваплылыгы булырга тиеш. Юк, видеодан мин килешәм, Зөбәйдә ханым белән видеодан гына ничектер өйрәнеп алу мөмкинлеге ул инде бик әкәмәт көлке булып күренә. Уларга имтихан биреп керсә, аның җаваплылыгы да башкача була. Шуны гына әйтәсем килә сезнең сүзләрегезгә әстә. Бу әти-әниләр каршында язылмаган кануннар бит инде, әйме? Ул баласының сәламәтлеге өчен җавап бирә торган кеше, ул бала тудырганда ук аңларга тиеш. Ничек инде ул куркыныч әйбергә утыртып чыгарып җибәрә? Әлбәттә, бала балык булганчы нәрсәгә анда куркыныч уенчыклар алырга беренчедән, әгәр дә җаваплылыгын ала алмыйсың икән, ата-ананың җаваплылыгында булырга тиеш һәр нәрсә. Әйе, шулай һәм соңгы яңалык бүгенгә мәгариф системасында үзгәрешләр, мәктәптә тулы көн мәктәбе оештырырга шундый менә уй бар. Совет замандагы продленкага ошаса да ул түләүле булырга мөмкин. Кайбер коммерциялы мәктәпләр бу система буенча эшли инде, алар тулы көнгә бала килә, башта анда уку процессы, аннары үй эшләрен әзерләү, түгәрәкләр дәүләт системасына да менә бундый әйберне кертеп җибәрмәкче булалар. Ничегрәк карыйсыз, Рифат? Мәсәлән, мин әти-әни буларак ике куллап риза. Әлбәттә, бик уңай карыйм, чөнки безнең инде нәкъ шуны мәктәптә укыйбыз, балабыз, улы кызыбыз, аны инде эш беткәч, тынычлап барып алабыз. Бер яктан аны эштә вакытта ничек кайтарым икән дип борчылмыйсың. Икенче яктан безнең бит әти-әниләр бөтенсе каядыр йөртә, якын гына безнең хәзер йорт ишек алдындагы мәктәпләр бетте диярлек бит инде. Без хәзер әллә кайсы урамдагы, әллә кайсы йорттагы ишек алганда барып укыйбыз. Үзебез икенче җирдә торабыз, менә шулай йөри торган халык хәзерге вакытта. Эшкә йөргән кебек була бит инде. Балалар армасмы икән? 8-гә килеп 5-тә китсәләр. Әлбәттә, ул бит мин мәсәлән балаларны берникадәр жәлләп тә куйдым. Безнең бит әти-әни ул вакытта эшли. Безнең әби-бабайлар бит һәр вакыт яныбызда түгел. Шуңа күрә бу минемчә бик нормаль күренеш, бик уңай күренеш. Әгәр дә телиләр икән, мин бер көндә иртәрәк алып китүләренә каршы булырлар дип уйламыйм. Ул теге явып кую түгел бит баланы. Әгәр дә теләкләр бар икән, әтиәнең рәхим итегез, иртәрәк алыгыз. Түләүле мәсьәләдә әлбәттә монда инде бөтен кешенең дә мөмкинлеге булмаска мөмкин түләргә. Аны инде рәсми мәҗбүри рәвештә куйсалар, бу инде мәгариф системасы түләүлегә әйләнгән кебек килеп чыга. Шуңа күрә монда инде ниндидер бер авыр хәлдәге кешеләргә ярдәм итү юлында уйларга кирәк, мондый хәлдә. Индивидуаль караш белән. Иң мөһиме әти-әниләр күтәрерлек бәяләр булсын иде. Шуннан да теге без аңлыйбыз, коммерциялы мәктәпләрдә улай бер эшли, әмма андагы бәяләр алар бөтен кеше күтәрерлек суммалар түгел. Һәр гаиләгә карап эшләргә кирәк бу мәсьәләне түләүне көткән вакытта да әлбәттә. Менә сез Луиза әйттегез, алар армаслар микән дип. Өйдә телефонда утырган вакытта арыйлар алар. Анда алар бит анда бераз нитәләр дә дәресләрен хәзерлиләр, укыйлар, язалар да, алар белән бит анда педагоглар нитә шөгыльләнә. Аннан соң сафага чыгып мәктәп янындагы нидә бакчада уйныйлар. Минем үземнең туганым эшләде бик күп еллар буе, әле кайларга гына алып бармыйдыр яларны, урманнарга да алып барадыр. Шундый уеннарны да өйрәтә дә, дәресләрен дә укыта иде. Әлбәттә, ике куллап риза булырга кирәк бу законга. Мин бер әйберне генә әйтәсем килә, менә без сөйләшәбез түләү турында дип. Минемчә, менә Зөбәйдә апа, гомумән анда түләү булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Әгәр әти-әни баласын мәктәпкә китерә икән беренче сменага, нишләп инде ул икенче сменага кала алмый бала? Рәхәтләнеп калсын. Нишләп түләү алырга тиеш? Мин моңа каршы менә үзем. Ни өчен әйтәм? Туктагыз. Анда бала белән бит алар шөгыльләнмиләр. Укытучы шөгыльләнми. Мәктәптә, менә тыңлагыз, мәсәлән, 2-гә кадәр бала укый, 2-дән 5-кә кадәр, менә безнең анда мәсәлән 3 сәгать вакытыбыз бар. Нишләп бала мәктәптә үзе булмасын? Булсын, калсын мәктәптә, чөнки мәктәп 2 сменалы булырга мөмкин. Бар мәктәпләр 3 смена. Ул балаларга бит күз кулак була торган кеше кирәк. Күз кулак булучы кеше бар, класс җитәкчесе. Класс җитәкчесе карарга мөмкин. Бу акчаны кая китә дип уйлыйсыз сез, әгәр түләнгән акча? Нәрсәгә? Бала 3 сәгать нишли, аның укытучы аның белән шөгыльләнәме? Әгәр шөгыльләнә икән, дәрес бирә икән, әлбәттә түли. Үй эшләрен эшләшергә булышачак инде. Ансы бүтән сорау, аның өчен аерым түләнергә тиештер дип уйлыйсызмы? Мин алар белән дәрес бирүгә түгел. Укытучыларга хәзер тагын да эш имәгез яхар. Мин әгәр мәктәптә бала калмый икән, ул 3 сәгатьне кая була? Өйгә кайтып шул ук телефонда утыра бит ул, или урамда йөри. Менә шушы әйбер булмасын өчен мин тәкъдимем шундый.
Бу синең тәкъдим. Әлбәттә, ул бит инде сайлау мөмкинлеге дә бар. Ул шундый тулы көн группалары дип әйтгәндә без аны аларга керү мөмкинлеге бар. Класслар бездә эшләнәйме? Бар, мөмкин атаны алып китә торганы да. Аның ул түләү нәрсәгә була? Ул өстәмә дәресләр. Өстәмә дәресләр, аңа языласың, өстәмә түләү түгәрәкләр. Шулар өчен шул хакында гына алып барыла. Булай ниндидер зур түләүләр турында ул бит инде түләүле мәктәпкә йөрми, әлбәттә, гомуми белемне ала, ул урта белемне һәм башкасын. Һәм беренче Рифат диктеләп, бу теманы дәвам итәрдек, әмма кызганыч вакытыбыз тәмам очрашып, икенче пәнҗешәмбе сөйләшербез, инде башка яңалыклар булыр.